Исәнмесез, эфирда шәршәмбе күн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба койбер темалар турында. Сидоровка бистәсендәге Корбан чалу мәйданчыгы янында законсыз рәвештә кар түгәләр. Моңа кемнәр гаепле һәм закон бозучыларны нинди җаваплылык көтә? Рим Мәхмәтова белеште. 32-нче комплекста билгесез ир-ат баланы лифтта тоткарлаган. Әлеге факт буенча тикшерү эше алып барыла. Тулырак Мәрьям Файрушина. Ачылган вакытыннан бирле яңа мәктәпләр нинди уңышларга ирешкән. 41-нче мәктәптә блок турда безнең иҗат төркеме катнашты. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Сидоровкадагы Корбан чалу мәйданчыгы белән янәшә урынга кар чыгаралар, бу законсыз. Безнең кайнар элемтәгә шәһәрдәшләр шундый хәбәр җиткерде. 5 гектарга якын буш территория Тукай районының Түбән Суык Савыл җирлегенә карый, әмма анда кар төгү урыны ясауга рөхсәт юк. Бу баш-баштаклыкка кем юл куйган һәм кем җавап бирергә тиеш? Хәбәрчебез ачыклады. Кар иемнәре Корбан чалу цехыннан өске якта. Яз җитүгә безне су басачак. Кар эргәч күпме чүп чыга, ә бу санитар зона. Мал чалу урыны чиста булырга тиеш, дип борчыла Фуат Хәзрәт Мөхәммәтов. Мин мөрәҗәгать иттем Тукай башкарма комитетына. Аның рәисе белән миңа телефон аркылы сөйләшергә туры килде. Ленар Гаязович белән. Ленар Гаязович үзенең кешеләре белән монда килгәннәр. Аның телефон әйтү буенча ниндидер машинаны тотканнар. Телефоннан гына әйтте, менә хәзер оформление әйтәбез диеп. Якындагы предприятие караучылар әйтүенчә, монда карны кыш башыннан ташыйлар. Күпчелек очракта төнле. Кем икәнен алар белми, әмма шәһәрдән махсус техника белән китерәләр диялар. Хатага төшерергә яки экология милициясына шалтыратырга куркалар. Әмма Түбән Суык Савыл җирлеге башлыгы карны якын тирәдәге оешмалар чыгара дип уйлый. Бу безнең теге официальный бүлеп биргән җир түгел. Менә шунда кар салыгыз дип әйткән җир түгел. Бу стихийно үзләре самовольно килеп шушында карны бушатканнар инде. Кемнәр дип сез Менә мин кем дип уйлыйм инде? Менә шушы пиломатериал кем эшли шушы пиломатериал белән үзенең территориясеннән чыгара да шунда сала. Аның доказательство менә карагыз. Пиломатериал, опилки. Ихсанов әйтүенчә, ул монда кыш буе кар илү турында белмәгән. Бу якка юл төшмәде ди ул. Хуҗасы аның бар, һәрбер җирнең үзенең хуҗасы бар. Сезнең территорияга кем соң хуҗа? Минем территория ул, аның хуҗасы бар. Кем соң ул әйтегез? Мин пока ул әле эшне алып бармадым. Хуҗасын эзләү буенча. Әгәр дә бар икән хуҗасын, әйтербез. Мәсьәләне ачыклау өчен без бүген Тукай районы хакимияте вәкилләренә мөрәҗәгать иттек. Законсыз кар каян килгән һәм моңа кем җавап бирер? Не вывозим из района. У нас все как бы на территории остается. Мы расталкиваем снег и все грейдерами. Поэтому будем разбираться, будем искать, кто виновен. Сидоровкадагы законсыз кар чыгару мәсьәлесе безнең контрольдә кала. Рим Әхмәтов, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Билгесез ир-ат баланы лифтта тоткарлап чыгармыйча тоткан. 26 февраль көнне 32-нче комплекста гадәттән тыш хәл килеп чыга. Мәктәптән кайтучы 8 яшьлек кызы лифтка таныш булмаган кеше белән керә. Ир-ат баланы чыгармый, аны мобиль телефонының камерасына төшерә башлый. Мәрьям Файрушина дәвам итә. Бу көтелмәгән хәл көндезге 32:04 йортында була. Полицияне 8 яшьлек кызның әти-әнисе чакырта. Баланың сүзләренә караганда, билгесез ир-ат аны лифтта тоткарлап чыгармый тоткан. Мобиль телефонына да төшергән. Гадәттән тыш хәл булган урыннан ир-атның аяк эзләрен тикшерүгә алганнар. Хәзер әлеге факт буенча тикшерү эше бара. Йортта яшәүчеләр монда һәрвакыт бала-чага күп була ди. Каршыда гына 11-нче мәктәп. Мин кич белән кайттым, анда уже милиция не җиридер монда. Каршы балаларны карарга кирәк инде, бәләкәч балаларны. Шәһәрдәшләр әйтүенчә, әлеге йортның подъезд төпләрендә төгәл яшәү урыннары булмаган кешеләр еш очрый. Биредә беркемгә дә сак булу комачауламый. Бәләкәйдән үк балаларны өйрәтергә кирәк, лифтка белмәгән кеше белән кермәскә. Шуңа итеп үзләрен генә сакларга өйрәтергә кирәк балаларны. Хәзерге вакытта ир-атны тоткарлау буенча оператив тикшерү чаралары үткәрелә. Мондый хәлләрне булдырмау максатыннан шәһәрдәшләр өйләргә видео күзәтү камералары куярга кирәк дигән фикердә. Мәрьям Файрушина, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшлим. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз.
Шалыда прокуратура башлангычы белән йортларда капиталь төзекләндерүне тиешле срокларда башкармаган подрядчы оешмалар җаваплылыкка тартылды. Бу хакта органның рәсми сайтында хәбәр ителә. Әлеге оешмалар ремонтны 2018 елның 1 декабрына төгәлләргә тиеш булганнар. Тик бер яклы килешү нигезендә вакытны 29 декабрга кадәр озайтканнар. Бу законга каршы килә, хәзер юридик затлар дәүләт файдасына 50 мең сум штраф түләргә тиеш. Әлеге карар үз көченә кермәгән. Блогерлар өчен яңа мәктәпләр буенча блог туры оештырдылар. Алар белем учаклары белән танышты, белем бирүдә заманча технологияләрне карады. Экскурсоводлар ролен мәктәп җитәкчеләре башкарды. Яр буе микрорайонындагы 41-нче мәктәптә блог турда безнең иҗат төркемендә катнашты. Лейсан Ханова дәвам итә. Экскурсия вакытында актлар залында балалар 8 мартка әзерләнә иде. Зал бик зур, 500 кешелек. Күп кенә блогерларның яңа форматтагы мәктәптә беренче тапкыр булуы. Алар гаҗәпләнү һәм соклану хисләрен яшермәде. Мондай заманча мәктәпләрне күрү, хәзер нәрсәләр бар. Без ничә ел элек укыган име, хәзер бар нәрсә дә үзгәрде. Менә карап торам, чит илдәге сыман шундый матур, шундый заманча итеп ясаганнар. Экскурсовод ролендә директор үзе биредә балаларны КФУ базасында инженерлык белгечләрне җәлеп итәләр. Махсус программалар да бар. Ребенок должен понять одну или другую вещь. Первая вещь: да, это мое, мне это интересно, я буду инженером. И второе: нет, это не мое, я никогда инженером не буду. Это тоже хорошо. То есть наша задача, чтобы как можно раньше ребенок это понял, то есть такая своего рода профориентация. Инженерлык сыйныфларыннан тыш химия, биология профильләре дә гамәлдә. Кабинетларда күрсәтмә әсбәпләр, заманча җиһазлар бай. Булар барысы да бала өчен кызыксынып уку мөмкинлеге тудыра. Мәктәптәге иң җанлы почмакларның берсе менә бу глобуслар урнашкан урын. Алар хәтта укучыларны гына түгел, өлкәннәрне дә үзенә җәлеп итә. Бирдә безнең Чаллы шәһәрендә күрергә була. Блогерлар мәктәптә барысы да яңача булуын үз күзләре белән күрде. Укытучылар өчен дә шартлар иске мәктәпләр белән чагыштырганда җир белән күк арасы. Гимназиядә эшләгәнем вакытка кадәр инде. Гимназия белән чагыштырганда бу мәктәп инде әлбәттә бик матур, бик яңа, монда заманча технологиялар да бик күп. Менә карагыз, китапхана шул хәтле әйбәт, аның китаплары ниндиләр генә юк. Шушы мәктәптә минемчә эшләве бик рәхәт тә, күңелле дә. Блогерлар өчен оештырылган тур эшнең яңа форматы булып тора. Мондый чараларны алга таба да үткәрү планлаштырыла. Лейсан Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шалыда ой сайын 2000-гә якын никах теркәлә. Мәчет хезмәткәрләре әйтүенчә, бу күрсәткеч ел сайын артуга бара. Ислам кануннары буенча никахның үз таләпләре бар. Мисал өчен, кәләшнең күлмәге ачык булырга тиеш түгел, киемдә шулай кеше яки хайван сурәтләре булмавы хәерле. Әмма кәләшкә никах көнендә матур булырга ярый. Бу шәригатькә каршы килми, ди мөселман киемнәре дизайнеры Хыял студиясе җитәкчесе Гүзәл Вәлишина. Гүзәл Вәлишинаның остаханәсе курчак өен хәтерләтә. Челтәр бизәкле күлмәкләр, таҗлар, матур бизәнү әйберләре. Кечкенә чакта кыз курчакларга киемнәр тегәргә яраткан. Хәзер исә кәләшләрне никахка киендерә. Профессиональ дизайнер. Иң беренче үзенә никахка күлмәк теккән. Барысы да шатканнар. Аннары дус кызлары, туганнары заказ бирә башлаган. Хәзер Гүзәлнең бай автор коллекциясе бар. Прокат өчен 150-дән артык никах күлмәге. Бу күлмәк тулысы белән кул эше. Яшел төс инде безнең иң яраткан төсебез, кәләшләребезнең дә иң яраткан төсе, әниләребезнең дә, әбиләребезнең дә килгәч, әлбәттә яшел төскә тотыналар башта. Шулай менә күлмәкләрне сайлап алып, без инде кәләшләребезгә яулыгын да, аксессуарларын да килештереп сайларга булышабыз инде. Мастер күлмәкләрен тыгыз, яхшы сыйфатлы тукымалардан теге. Киемнәр бер-берсен кабатламый. Биредә кәләшен никахка тулысы белән әзерлиләр. Хыял студиясына Чаллы кешеләре генә түгел, якын-тирә шәһәрләрдән дә киләләр. Күптән түгел Түбән Камада да филиал ачканнар. Чаллыда Гүзәл Вәлишинаның никах студиясе 48-нче комплекстагы Нур Ихлас мәчете янында урнашкан. Бүгенге гәмнәшләр, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Встречаем весну в выставочном центре «Экспокама» с 1 по 7 марта на выставке ярмарки «Цветы и подарки 2019». Спешите! Только в магазине «Светофор» на улице Ломоносова перед Боровецким мостом с 27 февраля по 1 марта масло подсолнечная жемчужина Поволжья 49,90.